Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, татарча онлайн мәктәптә чираттагы физика дәресенә рәхим итегез. Без сезнең белән бүген механизмнарның файдалы эш коэффициенты, җисемнәрнең потенциаль һәм кинетик энергияләр турында сөйләшеп үтәрбез. Табигатьтә әйләнә-тирә дөньяда механизмнар ярдәмендә эш башкарганда, тулы эш файдалы эштән һәрвакыт берникадәр зуррак була. Мәсәлән, без машинаның хәрәкәтенә күзәтү ясасак, двигательнең эше төрле эшкулларны җиңүгә, һаваның каршылыгын җиңүгә дә сарыф ителә. Шул ук вакытта, мәсәлән, чәйнек кайнаганда безнең энергия суны җылытуга гына түгел, шул исәптә, мәсәлән, чәйнекнең үзен җылытуга, әйләнә-тирә мөхиттәге һаваны җылытуга да сарыф ителә. Бу мисаллар барысы да тулаем башкарылган эшнең файдалы эшкә караганда зуррак булуын күрсәтә. Һәм физикада файдалы эшнең тулаем башкарылган эшкә чагыштырмасы файдалы эш коэффициенты дип атала. Русча ул коэффициент полезного действия, КПД. Шулай ук безнең өчен яңа бер сүз энергия турында да сөйләшеп үтик. Мәсәлән, завод-фабрикаларда төрле станоклар электр энергиясен төрле механик энергияга, җылылык энергиясенә һәм башка төрле энергияларга әверелдерәләр. Эш башкараларга мөмкин су энергия хисабына да, кысылган пружина энергиясе хисабына да, җылылык энергиясе хисабына да. Шулай итеп, кысылган җисемнәр, хәрәкәт итүче җисемнәр, биеклеккә күтәрелгән җисемнәр, кыздырылган җисемнәр барысы да берникадәр энергияга ия дип без әйтә алабыз. Энергия ул физик зурлык һәм ул җисемнәрнең никадәр зуррак эш башкара алуын күрсәтә. Ягъни җисем никадәр күбрәк эш башкара ала, шул кадәр зуррак энергияга ия дип без әйтә алабыз. Җисемнәрнең үзара тәэсир итешүе яисә үзара торышы белән билгеләнгән энергияны потенциаль энергия дип атыйлар. Мәсәлән, җир өстенә күтәрелгән җисемнәр тәгәрәп төшү нәтиҗәсендә, очып төшү нәтиҗәсендә эш башкара алалар. Шулай ук, мәсәлән, платиналарда җыелган сулар үзләренең төшүе белән шулай ук эш башкарырга сәләтле. Әлеге энергия потенциаль энергия дип атала. Нинди дә булса бер биеклектән җиргә килеп төшкәндә, җисемнең авырлык көче башкарган эшне җисемнең потенциаль энергиясенә тигез дип билгелибез. Моннан без аның потенциаль энергиясын исәпләү формуласын чыгара алабыз. Сез аны экраннарда күзәтә аласыз. Инде әйткәнемчә, мәсәлән, платиналарда буылган сулар, аларның биеклеге һәм массасы зур булу сәбәпле гаять зур потенциаль энергияга ия. Шулай ук биеклеккә күтәрелгән җисемнәр, кысылган җисемнәр һәм гомумән алганда һәрбер деформацияләнгән җисем үз эчендә потенциаль энергияны саклый. Инде җисемнең хәрәкәт итүе нәтиҗәсендә барлыкка килгән энергияны кинетик энергия дип атыйлар. Җисемнең кинетик энергиясе җисемнең массасына һәм дә аның тизлегенә бәйле. Экраннарда сез кинетик энергияны исәпләү формуласында күзәтә аласыз. Димәк, җисемнең массасы һәм тизлеге никадәр зуррак булса, аның кинетик энергиясе дә шул кадәр зуррак була. Шулай итеп, нинди дә булса биеклеккә күтәрелгән җисемнәр потенциаль энергияга, инде ниндидер бер тизлек белән хәрәкәт итүче җисемнәр кинетик энергияга ия була. Шул вакытта инде, мәсәлән, билгеле бер биеклектә, билгеле бер тизлек белән хәрәкәт итүче җисемнәр, мәсәлән, самолетлар, төрле күк җисемнәре, алар бер үк вакытта потенциаль энергияга да, кинетик энергияга да ия булалар. Җисемнәрнең энергиясе бер төрдән икенче төргә дә күчәргә мөмкин. Мәсәлән, өскә күтәрелгән шарчыкны күз алдыбызга китерсәк, ул башлангыч торышында потенциаль энергияга ия. Шарны ышкындыру белән ул хәрәкәт итә башлый һәм аның потенциаль энергиясе җайлап кинетик энергияга күчә башлый. Ягъни аның биеклеге кими, тизлеге арта. Һәм инде безнең шарчык җир өслегенә төшеп бәрелгән мизгелдә, аның потенциаль энергиясе 0-га тигез була, инде кинетик энергиясе максималь була. Энергияның бер төрдән икенче төргә әверелүен без җәя белән ук атканда да күзәтә алабыз. Ягъни без укны тартканда җәянең потенциаль энергиясе барлыкка килә. Җәяне җибәргәч, әлеге потенциаль энергия укка тапшырыла һәм ул инде кинетик энергия алып зур тизлек белән очып китә. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, без сезнең белән тәүге дәресебездә энергияләрнең төрләре һәм файдалы эш коэффициенты дигән төшенчәләр белән танышып үттек. Хәзер инде дәресебезнең практик өлешенә күчәрбез һәм берничә мәсьәләләр шешереп карарбыз.